Исәнмесез укучылар, 9 санын тапкырлау, 9га бөлүү дип аталган дәресебезнең практик эшен башлыйбыз. Мәсьәләләр эшләп китик. Беренче мәсьәлә. Ишәр ырлык күтәреп, тышкан ырлык ташыган. 9 тапкыр алып килеп, күпме запас бултырган? Моның өчен эшне 9га тапкырлыйбыз, тигез була 27 ырлык. Җавап: тышкан 27 ырлык ташып запас булдырган. Икенче мәсьәлә. Биюдә 9 пар катнашкан. Барлык биючеләр ничәү? Моның өчен 2-не 9га тапкырлыйбыз, тигез була 18 биюче. Җавап: биюдә 18 биюче катнашкан. Өченче мәсьәләне карап китик. Шәй плантациясының озынлыгы 9 километр, ә киңлеге 3 километрга кечерәк. Шәй плантациясының мәйданы нинди? Мәйданны тапканчы, безгә плантацияның бер ягын табырга кирәк. Ул 3 километрга кечерәк диелгән. Димәк, 9дан алабыз 3-не, тигез була 6 километр. Мәйданны табу өчен һәр 2 ягын тапкырлыйбыз. 9-ны тапкырлыйбыз 6га, тигез була 54 квадрат километр. Җавап: 54 квадрат километр. Мисаллар эшләп китик. 36-дан алабыз 27-не, тапкырлыйбыз 9га, 45-ке кушабыз 36-ны, бүләбез 9га, 100-дән алабыз 9-ны, тапкырлыйбыз 9га, 5-не тапкырлыйбыз 27-не, җәя эчендә 27-не бүләбез 3-ке. Дан алабыз 27-не, тигез була 9, 9-ны тапкырлыйбыз 9га, тигез була 81. 45-ке кушабыз 36-ны, тигез була 81, 81-не бүләбез 9га, тигез була 9. 9-ны тапкырлыйбыз 9га, 81, 100-дән алабыз 81-не, тигез була 19. 27-не бүләбез 3-ке, 9, 5-не тапкырлыйбыз 9га, тигез була 45. Укучылар, онлайн дәрескә әзерләнгән билемнәр тамам. Яңа белемнәр алгансыздар дип ышанып калам. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.